Татарстан «Все для фронта, все для победы» китабы Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитеты тарафыннан бастырылган. Ул Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Китапка бөек җиңүгә республикада яшәүчеләрнең өлеше турында сөйләүче бай тарихи материал тупланган. В чем уникальность этой книги? В том, что в одной книге собрана разная информация, причем фактическая информация, архивные документы. И, кроме того, архивистами были взяты интервью у ныне живущих ветеранов Великой Отечественной войны, и они тоже записаны в этой книге с помощью современных технологий, с помощью QR-кодов. Китап 10 зур бүлектән тора. Анда татарстанлыларның тылда барлык сферадагы тормышлары турында язылган. Бу материал белән хәзер район мәктәп укучылары һәм үзәк китапханәгә йөрүчеләр таныша ала. Уникаль басманың берсен район башлыгы Илһам Кашаповка да тапшырдылар. Китап ветераннарга да, тыл хезмәтчәннәренә дә кызыклы булачак. Тик басманың авторлары аның киләчәк буын вәкилләренә файдалы булуын телиләр. Бу китап иң кадерле китапларның берсе, чөнки киләчәк буынга инде бу иң истәлекле китап булачак. Архивтан алынган документлар иң китаплар бит инде алар, документлар иң кадерле документлар. Без моны музейда саклаячакбыз, тарих дәресләрендә, төрле